Sevgili dostlar, menə siyasət tematikası. İndi o səhnədə bizim tatar humoristlər arasında siyasətə qağılırğa qorxalarmı bilmirəm, anası bilgisiz. Menə biz bugün kirisinçə şuşu qorxa-qorxağına, dir-dir qaltırana siyasətə qağılırğa oyladıq. Bəlkə indi şuşu номердан siz bizni bu tən səhnədə görməzsiniz də. Bəlkə bizni alıb atırlar ayı bütünləy. Şunысы da bulan ki, şuna görə əykənimiz şeyində irtəgə saylaular. Biz indi bugün tanışlıq günü, bugün televideniyeden de, radyo dulqınlardan da bir nindi agitatsiyada barmay, hem biz de özümüz tarafından agitasiya ötkənəgə jıyılmayız. Biz barı tek Tatar jırları yardımında şuşu bulaşaq prezidentinin kandidaturaga bulgan kişilerini nişik de olsa jırlar bilen sizge təqdim etirge oyladık. Hem de siyasi tematikaga biraz gına şay soğulab alırız. Saylalarga kirib ketkençe indi mena bizning 4 yıl boyu Medvedev prezident болып тұрды бит. Мына шуңа нәтиже ясап өтик башта. Қайшақларда боязмышны болмый шул аңлар. Сезне түгел үз-үземне яшим мин алдап. Үзем юк дигән булсам да әйдин бик тиз. Бір-бірсіне қаршы келе аю һәм чекиз. Yok, yok, prezident bulmam men bu tani yok. Yok, Putin xo'ja ilga ko'pdan tekmin. Qoya borarman hazır, premier bo'larga da men hazır. Shunday munosabat. Шулай тұрып біз кандидаттарға көшеміз. Алар енді біздің Бишев, Зюганов, Миронов, Прохоров, Жириновский һәм әлбәттә инде Владимир Владимирович Путин. Әкренләп шуларга күз салабыз. Менә брат, иң беренче безнең сөйләшәсе килгән кеше инде ул менә 50 генә политикага, сәясәткә борын төртеп баручы Прохоров. Менә аның турында җыр эзләдек һәм шуңа Bağışlап, şunu Prokhorov'nu sizge təqdim etib, Münir Rahmayev'nin bir jırını alırğa oyladık ayıbet. Irtədən kişkə qədər gel, Televizorım işli, Нәрсәләрдер вәғдә итә, Tanıştı bir абзый, Үзі бірлә йылмаймы юл, Серьезны инде менә, Ләки шіріп байығаны, Кәштүміннен күренә. Кем соң син, Каян шықтың син абзый, Алтын таулар вәғдә итеп, Рәсәйгә қабір қазый. Менә шундай я. Нол менә миллиардер бит инде ул, менә аңа нәрсәгә кирәк инде ул президентлыгы, менә яшәйне шунда акчамда куйны бийме. Теге орысча әйтмешли, братва рвется к власти. Экстремист диләр, нидер яңалык кертергә тырыша. Әле ул бит теге Йомобилне уйлап тапкан кеше, шулай бит. Ай Аллам, Йомобил. Рәсәй автопромының нинди генә машинасын алсам да, бар тик 2 хәреф белән аңлатып буланы. Фу. Никрата кандидат? Миронов. Миронов, менә мин ул брат Мироновны иң беренче тапкыр телевизордан күргәч, мин аны менә 23 февральне вообще бәйрәм итми торган кеше дип уйладым мен. Нәрсәгә? Яңа хатыны бер кайчандагы пенделә бергә бүләк итмәгән бугай. Менә без Мироновка җырлар эзләдек дә таба алмадык. Ләкин соңгы чиктә Мироновның йөзенә карагач, бөтен Рәсәй күләмендә, бөтен Татарстан күләмендә бик популяр булган, бик яратып кабул ителгән bir образ искә килеп төште. Һәм шушы җыр белән генә аның кем икәнлеген сезгә аңлатып тырышырга карыйк. Әйбәт, тырышып карыйк. Кыш бабай, безне бик ярата, ул безгә яңа ел бүләге тарата. Кыш бабайга ошаган ул, дөресен әйткәндә. Шуңа кимин килсәм, яңа елда корпоративларда эшләр хәтта. Брат, Коммунистлар, брат, менә мин коммунистларны сайлаган кешене дөресен әйткәндә үзем аңлап бетә алмыйм, потому что алар идарә иткән вакытта халык бит зарплата да алмыйча яшәгән, шулай бит. Менә гадәттә коммунистларга мәгълүмчә иртәгә булачак сайлауларда пенсионерлар һәм олы яшьтәге кешеләр генә тавыш бирер мәгълүм, чөнки бар тик ул кешеләргә генә якын ул коммунизм. Без аны нәрсә икән белмибез. Без уйладык та, ул коммунистларга бөтен пионер җырлары туры килә индеме? Зюгановка инде әлбәттә бәрәңге җырын җырлап булыр иде.
Ну, біз алдық бик бір популяр бір жырны. Аның аша менә Зюгановның үз халкына әйтәсе сүзе. Үз сайлаучыларына әйтәсе сүзен җиткерәсебез килә. Мин кайтырмын, әби, мин кайтырмын. Кайтмас өчен мин бит китмәдем. Сайлауларга барып тавышың бир. Дүртесенә кадәр үлмәле. Вот менә шундыйрак. Дуслар. Киләсе кандидатка ниткәндә аны вообще атап та тормыйк, просто җырлап кына. Исемен дә әйтмик, Бартик Салават абый Фатхетдинов репертуарыннан булган бер җыр белән аны тәкъдим итәбез. Димәк. Урамнарда уйнап киткәнем бар, иптәш итеп бала чаганы, акыл тешем күптән чыккан инде, акыл ягым һаман шамалы, мин һаман 18дә кебек, йөрәк һаман шулай түземсез, тик арбага җиккән ишәк кенә, иа. Владимир Вольфович дия, шунсы күңелсез. Вот шулай яратмышлар. Безне иртәгә аталар. Безне аталар точно. Жирновский үзе килеп лично ата. Владимир Вольфовичны сүрәтләүче тагын бер җыр бар бездә. Алмый мин үземне. Уйласам хайран калам. Нигә президент булырга ашкынамын мин һаман. Халыкның тыныч кына бүтәнне сайлап куя. Чөнки минем кебек дурак безнең илдә дафига. Менә шундыйрак. Шын Жириновский. Менә соңгы кандидат калдымы, брат? Аңа тоже эзләдек. Ләкин бер татар җырына аңа туры килми. Шуңа күрә бер рус җырын алып карарга уйладык, бит. Олег Газмановның бик матур җыры бар. Кемнәр инде русча аңламый, мин Фәрид җырлар, мин тәрҗемә итеп барам. Ты ж служишь украшением стола. Яңа елда сине тыңлыйбыз. Тебя как рыбу к пиву подают. Хәтта үзеңнең аракында бар. И кто заплатил, имеет все права. Акчаң булса кино И хуш. вот ночную бабочку веду. Күбәләкне генә шуңарга өйрәнәсе кала. Россия, космос и континенталь. КамАЗда да йөрдең инде. Твои любимые охотничьи места. Истребительдә очтың. Шампанская икра и запах сигарет. Сабан туена кил. На все готов очередной клиент. Путана. Нәрсә җырлыйсың? Гафу. Путина. Крылы малая, ну кто же виноват? Путина. Сезнең вәгъдәләрегез так заманчиво звенят. Менә шундыйрак җырлар, дуслар. Безне точно иртәгә аталар. Куркып кына. Мин иртәгә сайлауга бармыйм. Янда көтмиләр. Әйле брат. Башайта бөтен кандидатларны җырлап бетердек, тәкъдим итеп бетердек. Әлеге мизгелдә хөрмәтле дуслар беләсегез килсә, әйне сәгать хәзер әкренләп 12-гә якынлаша бит. Бартик Кремльдә бердән-бер кеше Дмитрий Анатольевич Медведев Рәсәй гербына карап, бит. Бүген мәхәббәтнең соңгы төне дип җырлап тора. Вот. Шундый рәхәт. Беләсезме, нәрсә әйтәсе килә? Сайлауларга иртәгә барасызмы юкмы, анысы һәрбер кешенең үзенең ихтыярында. Һәм инде кемне сайларга кирәклеген без шулай сезгә киңәш итмибез, әйбит. Үзегез белеп, үзегез үз ихтыярыгыз белән сайларсыз, ләкин шуны гына әйтәсебез килә. Безнең илебезнең чираттагы президенты кем булуына да карамастан, безнең илебез Бартик тынычлыкта яшәсен иде. Сугышлар булмасын иде. Хезмәт хаклары, пенсияләр Бартик артсын һәм вакытында бирелсен иде. Һәм инде бәяләр әлбәттә бер кайчанда күтәрелмәсен иде. Инде менә йомга чыгышыбызны йомгаклап, рәхмәт. Шундый матур сүзләр әйттең бит, брат. Чыгышыбызны йомгаклап шуны гына әйтәсе килә, халыкны алдалап яшәүче коррупционерларга, һәм түрәләргә багышлап Салават абый Фатхетдиновның шулай бер җыры белән үзебезнең чыгышыбызны төгәллисебез килә.
Oturırsız әлі sizdə bir Buluşmaz uğurlağan ақшалыз Құдайның алдында барда bir Бекзуд Ахмад Рәушар Емір театр артисі Фәрғалиев Хамабри Хабриев.